Илфар, шит илдә солтан булганчы үз илеңдә олтан булды халык. Әйе, бар шулан димәкәл. Алайса, Илфар, әйт әле. Бик күп шит илләрдә йөргән кеше кем була? Шпионмы? Юкла инде. Шитләргә безнең моңыбызны танытучы, ә инде ятларның иң яхшы сыйфатларын безгә алып кайтучы бик мөһим милләт кешесе була уйлыйсың. Алайса, мин дә шит илнең иң яхшы, иң матур, иң әйбәт сыйфатларын алып кайтыйм әле, Илфар. Милләтебезгә файдалы нәрсә алып кайтасың инде син? Минме яхшы күтәренке кәеф, яхшы иттереп кызынган, гел елмаеп торучы кыз алып кайтам. Кем инде ул? Мин, әлбәттә. Эй, Ләйсән, Ләйсән. Шул кадәрле ял итәсең киләмени? Ярар. Бары тик отпускың җиткәч, яхшымы? Эй, шул инде ул. Башкалар әнә клип төшерәм дигән булып, дөнья күреп кайта, ял итеп кайта. Ял көтмә син, ә киләсе җырчыны каршы ал. Иң үзенчәлекле клип. Тәкъияләргә бәйләп, сөйгән ярын бер кемгә дә биргә теләмәгән Лилия Хәйруллина. Лилиябезгә исә мәртәбәле диплом.
Şeşekler beylemi hem indi zargıp gitken altın yıldız sını